План инженеров после станции пути мы проводим акцию. Темир юл кишүү хезмәткәрләре узып баручы машина йөртүчеләргә белешмәлекләр бирәләр, игътибарлы һәм уяу булырга өндиләр. Әлеге мәгълүмати аңлату акциясе елына 2 тапкыр уздырыла һәм бу юктан гына түгел, чөнки узган елда Куйбышев тимир юлларында 3 юл фаҗигасы теркәлгән. Аларда 5 кеше зыян күреп, берсе һәлак булган. Данная акция у нас предусматривает профилактическую работу в плане безопасности движения. Нужно это для того, чтобы наши водители, чтобы повысить бдительность наших водителей при проезде железнодорожного переезда. Зәй районы территориясендә 3 тимир юл кишүе бар. Алар барысы да юл хәрәкәтендә катнашучыларның иминлеге өчен кирәкле тавыш сигналы, шлагбаумнар һәм юл билгеләре белән тәэмин ителгән. Мирный бистәсе тимир юл кишүендә транспорт хәрәкәте аеруча зур. Көненә меңләгән машина үтә. В данный момент у нас на территории района ДТП на железнодорожных переездах не допущено. Считаем, что работа ведется системно и максимально стараемся не допускать. Тимир юл кишүе хезмәткәрләре шул рәвешле шоферларга поездны тиз генә туктатып булмаганын кабат-кабат искәртә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.